Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген очрашу урны Казан тапшыруында бик ерактан килгән милләттәшебез һәм гади генә түгел, бик актив милләттәшләребезнең берсе, Сахалин өлкәсе татарлары милли мәдәни автономиясе җитәкчесе Зәкия ханым Вәлитова. Зәкия апа, исәнмесез. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Араларыбыз бик ерак, ләкин шулай булуга карамастан, сез аны ничектер үзегезчә якын әйтә беләсез. Һәм менә безнең Казаныбызда кабат кунакта башта сорыйм әле, Сахалин өлкәсендәге татарларыбыз ничек яшәп ята? Сахалин өлкәсендә мин уже 42 ел яшим. Менә шул 42 ел буе татарның гөреф-гадәтләрен алып барга тырышам, культурасын, Татарстаныбызны бик сагынып яшим. 42 ел буе елап, саргаеп, ничек җырларда җырланалар, шулай икән ул дөрес. Хәзер елап та йөрәм. Кайсы өлкәдән чыгып, кайсы районнан чыгып киткәнегезне Мин Чүпрәл районы, Караките кызы, Мишәр кызы. Бездә бит әтәләр каты Мишәр, шундый бик усал Мишәр диләр. Наверное, аның дөрестлеге кадыр бардыр инде. Туганнарыгыз бармы? Туганнарым Ульяновский шәһәрендә бик күп туганнарым, абыйларым, апаларым, Караките авылында бар. Апаларым да бик шулай инде бергәләшеп, сагынып кайтам аларны да, туган авылымны, туган җиремне. Зәкия апа, менә без беләбез, сезнең Сахалин өлкәсендә үзебезнең гореф-гадәтләребезне, телебезне саклар өчен бик күп матур үзебезнең бәйрәмнәребезне дә уздырасыз. Әйме, ни дәрәҗәдә менә сезнең шушы тырышлыгыгызны күреп, үзебезнең анда яши торган татарлар бүгенге көндә сезнең тирәгезгә җыела һәм күпләп татар безнең яши? Безнең менә Сахалин районында менә ахыргы язма буенча 2500 татар гына калды. Әмма ләкин ул дөрес түгел, ул дөрес санаулау түгел. Безнең татарлар 6нчы буын татар яши Сахалин районында. Алар үзләренең татарлыкларын белдереп яшиләр. Алар әйтәләр, минем әбием татар, үзем татар. Шуңа күрә безнең санау буенча 20 мең артык татар анда бар. Без аларны күрәбез сабантуйларыбызда. Без балалар сабантуе үткәрбез. Без 14нче балалар сабантуе үткәрдек. Менә олылар сабантуе кебек прямо программаларда шулай ук. Шундый балалар сабантуе, шундый күңелле үтә. Анда балалар гына мәйданда, балалар гына җырлый, балалар уйный, балалар көрәшә. Шундый төрле милләт халкы җыеп, без башлап менә шушы балалар сабантуе, өлкә балалар сабантуе үткәрәбез. Аллага шөкер, Алла ярдәм бирә безгә, булышалар бик күп. Татарларыбыз, яшьләр бар бик күп. Менә хәрби хезмәттә эшләүче татарларыбыз, егетләребез, кызларыбыз, шулай да алар да ярдәм итә, аларның да балалары бар, шуңа күрә безгә бик җиңел. Өлкә сабантуе, 17нче сабантуе, өлкә сабантуе үткәрдек. Сахалин тарихында без иң беренче сабантуены 2006 елда үткәрдек. Менә бөтен дөнья татар конгрессы бик ярдәмләште һәм безнең Камил Шамилевич Исхаков идәлендә ерак көнчыгышта ул бик зур башлап ибәрде иң беренче сабантуй, аның менә бик күп өлеше керде, бик күп рәхмәтләр әйтәсе килә Камил Шамилевич Исхаковка. Әле менә сезнең тагын бер үрнәк эшегез. Инде хәзер бусы да татарларыбыз белән бергәләшеп эшли торган эшегез. Хәзерге вакытта махсус хәрби операциядә булган егетләребезгә ярдәмләшәсез. Әйме, һәрбер төбәктә, Татарстанда да, Россия төбәкләрендә дә безнең татарларыбыз кулыннан килгән һәр нәрсәне эшләргә тырыша. Менә сезнең үзегезнең ниндидер үзенчәлегегез бар, әйме, Зәкия апа? Менә күпме безнең бу өстәлдә хәзер әйберләр, бер уйлаганда кичкенә генә савытлар кебек, әйме? Ләкин бу савытларда безнең егетләребезгә көч бирә торган, аларга ярдәм итә торган, аларның тамакларын туйдыра торган, иң мөһиме күңел җылысын бирә торган әйберләр. Әйдә, үзегез сөйләп китегез, нәрсәләр эшлисез сез безнең егетләребез өчен? Без менә хәрби операция башлангач, 26 февральдә уже эшкә тотындык. Без 2014 елда бик зур эш эшләгән идек. Менә шушы Украина халкына, Донецк, Луганский халкына ярдәмләшү буенча бик күп әйберләр җыеп, бик күп менә гуманитар әйберләр җыеп җибәргән идек. Менә үзебезнең халкка, үзебезнең рус халкы, татар халкы бар манда. Шушы бик күп ярдәм сораучы халыкка без язган идек да, менә русча әйтәләр, чужого горя не бывает. Кайгы булмый ул кешедә генә. Ул алар кайгысы безнең кайгы. Шулай итеп без
iç mertebe bir küp Sakhalinçiler bir küp getirdiler yardımlap. Anda Sakhalin'da bir küp millet yaşayıp. Kitaylar da anda bir küp Kitaylar, Koreya halkı da, Tatar halkı da biteni biz birdemleşip şulay yardım etken edik 2014 yılda. Donbass'tagı halk bik alar zarlandılar indi. Alar bik yardım sıradılar. Biz alar bilen elimtedeydik. Alar bit andan kildiler her bir ülkelerge kaçkınar bulup kildiler. Biz alarga Sakhalin tarafında da yardım ettik. Alar arasında Tatarlar da var idi bit. Biz bizning Tatarlarımızı bir kaçan da taşlamayız. Gel yardımlaşırken gel koyadı bolsa barsak da mene poligonlarga yeri biz her subuta poligonlarga kıstıbılar yaşap Buryatlar özlerinin buzuların pişireler. Taciklar bizning kazanlap zur mene şuşunday zur kazanlar var bit. Şol kazanlar bilen pilavlar pişiremiz. Anda 600 kişi 600 bizning harbiy hizmet kişisi şuşu harbiy operatsiyaga barutsa kişi. Alar anda hazırlanırlar şuşuniga. Alarga biz bik yardımlaşabız. Alarga türlü kulturny мероприятиялар, kulturny çaralar işlebez. Alarның көңілләрін шатландырабыз. Шулай итеп biz poligonga da buluşabız indi poligondagılarga. Анда Татарстаннан бик күп кешеләр килә, бик күп егетләребез килә. Менә кыю шундый лачыннарыбыз. Алар менә бездән Татарстанның флагын сырый башладылар. Аннары бөтен дөнья конгресс татарга мөрәҗәгать иттек. Алар безгә bik küp flag жибердилер. Алар һәр берсен шул флагны прямо үзләре белән алып киттеләр. Шулай прямо татарлар, без татар дип горурланып, Татарстан флагын үзләре белән алып киттеләр. Зәгия ханым, сез бит полигоннарга, үзегездәге полигоннарга барып кына түгел, сез бит инде 2 мәртәбә Донецк өлкәсенә барып кайткансыз, әйме? Сез инде аларга кирәкле булган хәрбиләргә кирәкле булган әйберләрне илтеп кайткансыз. Әйе, мин эшлим җитәкче булып, күп милләтле команда безнең Сахалин безнеңкеләр өчен дигән команда иштырып, шушы команда белән без бик әйбәт эшлибез. Күп милләтле татарлар да бик күп ярдәмләшәләр. Мин апрель айында булып кайттым Донецкида. Шушы команданың безнең команда белән инде без иттек Ульяновскидан алдык анда машина. Ульяновскидан менә скорый помощь диләр инде. Шундай машина алдык. Ульяновскидан китте машина. Безнең аннан Ульяновскидан әле ул бит әле буш кына китмәде ул машина. Ул китте Ульяновскидан. Ульяновский татарлары минем туганнарым бик күп анда даже менә минек дибез инде без мишәрләр. Шушы кайын минекләр бик тутыр безнең sıradалар инде татар егетләр анда. Шуларны бик хәләл басалар дип җибәрделәр инде. Алар Ульяновскидан машина китте. Без Сахалиннан самолет белән җип киттек. Бездә инде буш кул белән бармадык. Күп көчтәнешләр, күп медикаментлар алып бардык. Инде biz алар белән хәрби хезмәтчеләр белән без элемтәдә алар нәрсә сырыйлар, без аларның инде аларга тырышабыз, ярдәмләшергә тырышабыз. Шуңа күрә без килеп төштек Мәскәүгә. Мәскәүдән чыктык Волгоградка. Менә Волгоградка чыкканда инде бөтен дөнья татар конгрессынан без телефоннарны алдык. Татарларның менә безне мәчеттә Ильяс хәзрәт каршы алды зурлап. Үзләре безгә 15 яшик тушынка, хәләл тушынка битләр ураза иде. Ураза айында бардык. Шулай итеп киттек Ростовка. Тәңгикедә безне Ростовтагы татар апалары, татар ишмасы, татар өендә көтеп торалар безне. Алар 15 яшик безгә чәк-чәк биреп җибәрделәр. Алар пешергән чәк-чәкләрне без иттек менә шушы анда хәрби хезмәт итүче спецоперациядә булучы, махсус операциядә булучы безнең хәрби хезмәт итүче егетләребезгә. Без инде Сахалин травында без әле ясыбыз татарашлары, менән инде безнең татарашлары бар. Үзебезнең рецептлар буенча безнең инде мишәләрдәләр эләкшәделәр. Русча инде лапша була. Менә шул инде бозылмасында һәм кайнар су салып, шунда ук аны ашарга мөмкин булсын өчен. Менә элек әйтәләр инде коры аш дип әйме, бу теге
сухой паек шикелле була, ләкин инде су салганнан соң ул шулпаланып, менә дигән әзер Бик да халал гына итләрбез монда. ашай бит. Да, сыр ите, халал ите. Шуңа күрә ана без бик шундый тәмле, монага 1 литр су саласында, ул без күбәеп бик тәмле исләр белән бик тәмле ашлар. Менә чыгып тораның тәмле исләре. Димәк, монда Зәки апа нәрсәләр бар инде? Монда токмаш, Монда токмач бар, киптергән ит тә бар дип аңлыйм. киптергән ит бар, киптергән бәрәңге, кишер киптергән бар. Менә шулай итеп суган. И яшел укроплар инде шул. Шул бик тә тәмле инде ашлар. Ул 6 айга кадәр аның срок. Менә без борщ сахалинский дип атадык инде, әмма үзебездә үсә торган яшелчәләр, кәбестә, кишер, чигендер бездә үсә бит инде всё. Шулардан ясап, менә шушындый бик тәмле, бигрәк тә тәмле инде. Шундый борщлар, аларга без менә ипиләр киптергән ипиләрне шулай ябыштырабыз. Аннарсын менә шундый салфетка, кулларын сөртер өчен да, и шу тагы бер без монда куябыз майонез дигәнне. Шулай итеп, менә бу комплект инде аш, ул бик тә туклыклы да бит инде. Туклыклы, ите бик күп, без бер дә жәләмибез. Безнең егетләребезгә бер дә жәләмибез. Менә шундый чәйләрдә ясый башлады. Чәй сахалинский дип ата, из сахалинских трав. Сахалинның үләннәрен киптерәбез. Бик калык, бик тә безгә китерәләр үләннәр. Безнең мэрыбыз Сергей Александрович Насадин безгә бирде помещение, урын бирде, кая без киптерәбез, кая без менә шушы ясыйбыз бөтен заготовкаларыбызны. Шуңа күрә менә шундый чәйләрне безнең садик, аларның киптергәч менә шушыларны бирәбез садикка, шул зур берәмә мишукта, зур капчыклар белән бирәбез. И менә шушы садиктагы балалар инде воспитальләр белән менә шулай язып, менә детский сад Огонёк дигән, Южный Сахалинск дигән. Име рәсемнәр ясаганнар. Балалар үз куллары белән кичкенә бит балалар куллары. Менә кичкенә кул белән менә бик тә уңайлы тутырырга. Без шуңа күрә без эшлибез мәктәпләр белән, безнең студентлар белән бик яхшы эшлибез, бик ярдәмләшәләр алар. Менә безнең тагы бер интересный проектыбыз бар. Ул проект инде армейский сухой душ. Менә без шундый календарында куябыз әле. Сахалин с вами дигән, менә ждем вас победы дигән, менә шушындый. Менә солдату победы дигән шуларны куябыз. Менә безнең үзебезнең менә шушындый бар капчыклары инде кичкенә. Анда без теләкләребезне үзебезнең язабыз менә. И менә шушы душны әйтмәкләгәндә моны безнең киргиз татарлар да алып киттеләр безнең ничек душ ясарга икәнен. Менә шушындый геотекстиль дигән рулонлап алабыз материаллар, ул дарнита дип атала. Менә шундый размер белән кисәбез. Шунда салабыз гель, сухой гель дип атала, ул без воды дип атала. Ул инде менә шушы кат авырып яткан авырулар, кат авырып яткан кешеләр өчен шул гельне применять итәләр. Анда 2 грамм гына мышлай гель салабыз. Хәрби хезмәтчеләребез менә шушында су салалар, ярты стакан су. И менә шулай мочалка кебек аннан итәләр дә. И менә 3 литр без моннан күбик була. Менә шушы күбикне прямо шундый бер сәкенә тарелкага да аны нинди бар инде савытчында саласында. И менә шуның белән юынасын. Менә аның үзенең отдельный капчыгы бар. Юешләнмәсен өчен, шундай торсын өчен. Ул менә даже күренеп тора, что әле дә менә кулга сизелеп тора. Да, кулга сизелеп тора, прямо йомшак, шул ул әле дезинфекцияда. Үзе дезинфекцияда. И аннарысын аның менә салфеткасында куябыз, анда салфеткасын куябыз. Менә шушында, чтоб салфетка белән, ну инде бу тыртып сөртергән. Да, тастымал кебек инде нәрсә тыртып, да, и бу шул инде бик барыбер приятно була шул. Без менә шушындый душны җибәрдек, уже 6000 артык душ ясап җибәрдек. Без аны ясыйбыз мәктәпләр, студентлар белән инде шул душларны. Менә бу материалларны, менә шул итләрне, шул материалларны алырга, ул бит инде барыбер финанслар, акча кемнәр булыша сезгә? Ну безнең күбесенчә инде татарлар булыша, безнең балаларыбыз булыша, бик каты булышалар. Без менә пенсионерлар безнең эшләүчеләр булса, балалар инде безнең финансовый булышалар, бик күп спонсорларыбыз бар безнең. Бик күп халык ярдәм итә, без беләбез, безгә кирәк тыныч күк. Без татарлар бердәм
Нинди ул Ауыр бәхет? вакытта да. Ауыр вакытта Иң да. мөһиме ауыр вакытта. Да, иң мөһиме дә ауыр вакытта да. Шатлыкта да, авырда булганда безгә әйтәләр, ничек сез килдегез? Сахалин бит ул утрау. Без инде сез монда булгач без кайда барабыз? Мен булдым, безне хәрби хезмәт киеменә киендерделәр. И без бардык икенче линияга диләр инде анда. Икенче линияда, окопларда без үзебезнең егетләребезгә оборудованиелар бирдек инде. И икенче линияда безнең Татарстанның мобилизованный трайды хәрби хезмәт егетләребез. Шуларга бардык. Алар акиттеләр. Белдегезме? Ничек инде Сахалиннан алар әйтәләр, сез ник килдегез монда? Монда килергә ярамый. Юк инде мәтәм, сез анда булгач инде ник безгә ярамасын? Сез бит монда, безгә ник ярамый? Янарсың, без анда аларның карап кайттык, алар әйтәләр, мәтәм күрсәтегез әле складыгызны бармы ашарга? Ата кайсы бер халык әйтәләр, аларның ашаларына юк. Алар шулай, киемнәре юк. Менә үз күзләрем белән күреп кайттым. Татарстан хәрби хезмәт итүче егетләребезне үз күзем белән. Менә аларның 8 стиральный машинкасы. Дибер шатыр эшләп торалар. Анары алып киттеләр складка. Анда су бик күп, мешуклап, анда төрле ярмалар анда. Бик яшикләп, бик күп, аларның 600 кеше булгач, алар бит ашылар анда ашатырга кирәк. Алар даже мунча ясап куйганнар. Мунчаны ясаганнар менә шушы оружиеларның яшикләреннән бер-берсенә куйганнар да, пленка куйганнар. Шулай әйтәләр, менә безнең мунчабыз да бар. Кухняга керде. Кухняда мышлай бер тактада язып куйган кәгазьдә меню. Менә любой столовыйга барыгыз, анда меню бар бит, керәбез менә ашарга. Меню ясаган, анда такталар бар. Берсе ипи кисәтергән, берсе ит кисәтергән. Мин әйтәм инде, каясын поварыгыз, күрсәтегез әле, ничек ул монда сугышта, икенче линияда шул булырга может. Пычаклары да, бусы ипенеке, бусы итнеке, бусы балыкныкы. Белдегезме, ничек татарларның чипчиста истәле. Истәл анда ясаган инде тактадан. Ну, чисталык татар халкы. Татарстан. Сразу күренә, Татарстаннар мине бик шаккаттырдылар. Татарстандагылар бик зур рәхмәтләр әйттеләр. Менә инде Алла теләсә, менә шушы махсус операция биткәч, алар белән чыршырга сүз бирдек. Татарстан флагын бүләк итеп калдырдым аларга. Аллага шөкер, менә Айратка, Булатка, Альбер дигән бик татар егетләребез күп инде, исемнәрен генә әйтәм. Шуңа күрә алардан бирсен, дөньяларыбыз тыныч булсын, аларга Алла саулык бирсен, шулай сакласын инде. Амин, шулай булсын, Алла Зәки апа. тәүлә Менә сакласын. сезнең хакта бит әле газеттә алып килгәнсез Советский Сахалин дигән Әйе, газетада язып чыкканнар, әйме? Менә безнең Советский Сахалин дигән да анда бар, безнең төрле газетлар бар, шунда безнең турда язалар. Менә тагы безнең губернский ведомость дигән, менә шул бирәбез, менә яныбызда татар егетләре, губернский ведомость дигән, татар егетләренә без бирдек тепловизор ди, батала инде ул. Шунда оборудование, менә бусы без окупта без бронежилетлардан битенне, шундый инде ул по-настоящему без уйнап. Сез монда беркемне танып булмый. Мен монда. Монсыз миндә, да, монда без битенебез берсе, битенебез. Ну, Татарстан егетләребез, матур егетләребез, яшь егетләребез, бик чая егетләр. Алар дибер шатыр мине шул окопларга алып бардылар. Ник бардым мен? Үз күзем белән күреп кайтырга. Төрле кеше төрлечә сөйли, ашатмыйлар, чертмиләр, юк анда алар белән аларга бер нәрсә дә бирмиләр дип инде, оборудование анда теге мылтыклар юк дип инде, кайсайта бер нәрсә дә анда снарядлар юк диләр. Ул дөрес түгел. Безнең егетләребез менә көчле. Алар бик серьезны, бик шундый Җитди карашта безнең егетләребез. Мин аларның күзләренә карап, мин аларның тагы да көчле булуларын күреп кайттым. Икенче юлы мин бардым Запорожье өлкәсенә, ул Запорожье инде безнең Россияныкы. Шуңа күрә Запорожье өлкәсенә баргач, анда балаларны эвакуировать итәргә ярдәмләштем. Менә шушы хәрби хезмәт егетләребезгә. Анда безгә менә
Теңгечте кетирдилер 150 киши, аларның 80 балалар иде. Biz аларны хәрби хезмәтчеләребездән аларны принимать иттек инде. Анда минем белән иде балалар врачы, Мәскәү өлкәсеннән Юлия. Юлия белән икәү без менә шушы 150 кеше белән эшләдек. Анарысын тагы киндә китерә башладылар. Мен анда Запорожье шәһәрендә 6 көн торып кайттым. Балалар эшләдем. Менә халык ничек әйтәсез, менә кайсы берләр әйтә, ничек халык карый менә безнең Россиянең хәрби хезмәтчеләре булуына. Халык бик шат, алар бик шатланалар. Менә biz аларны теңге içтә үз балаларыбыз кебек кычаклап алып инде аларның подвалдан алып чыкканнар. Безнең бик алар рәхмәтлеләр. Безнең Россиянең, безнең президентыбыз Владимир Владимирович Путинга бик рәхмәтле. Без менә җәһәннәмнән безне коткардыгыз, җәһәннәмнән чыгарды бу егетләр диләр. Алар безнең егетләребезгә бик рәхмәтлеләр. Безнең хәрби хезмәтче егетләребез бик тә инде алар бик шундый балалар өчен бик янып киеп торалар. Алар икенче көнлек мороженалар китерделәр. Алар үзләренең акчаларына алып шундый конфетлар белән инде угощать итәләр, шулай сыйлылар шушы балаларны, алар бик яраталар. Менә шундый моментлар акыл киткәч. Анарысын безне Донбассның администрациясына баргач инде алар әйттеләр, безнең клубыбыз бик тә уже эшләми әллә кайчан 20 елдан бирле. Сез барып андагы эшләүчеләр белән генә очрашып кайтыгыз әле, зинһар өчен табыгыз әле вакыт. Без инде бардык инде очрашырга, Сахалин турында сөйләшсез әйттеләр инде. Без килдек, безнең тагы да шаккаттык, анда безне каравайлар белән, рус киемнәреннән, рус җырлары белән безне уйнап каршы алдылар. Безнең тагы да ничек инде без әйтәбез, без кунакка, без булай җыелышырга килгән идек диеп инде. Алар инде әйтәләр, без шул кадәр сусадык инде, очрашулар кирәк безгә, кем белән дә булса да. Сез бик кадерле кунаклар, ярактан килгәнсез, сөйләгез әле Сахалин турында. Аннарысын бардык Донецкның үзенең госпиталенә. Анда Донецкий да инде хезмәт итүче, аларның каршында шулай итеп җырлап, безнең барган иде музыкантыбыз гитарасы белән шулай. И мин татарча җырлап инде шулай үзем, татарча шулай аларның дәрт биреп аларга, алар инде әйтәләр, мәтәм егетләрегез, кайсы сезнең хәләл җефетегез юк. Сахалинга киләсез, менә сугыштан соң туйлар ясыйбыз. Анда инде медсестралар әйтәләр, юк, безгә кирәк, үзебезнең егетләребез бирмибез Сахалинга. Менә шулай берзәк кенә теге шаяру белән дә инде алар бит касының аягы анда, касының бәләгән касы, ул хирургиядә булды. Бик каты шулай итеп аларга да шатландырып, аларга да бүләкләребезне тапшырып, хәлдән килгәнчә. Аннарысын бик тә булды. Тоже менә Аллаһ Тәгалә, наверное, бирә безгә ниндидер кеч, Аллаһ Тәгалә нидер уй бирә, ниндидер фикер. Менә шушы клубта булганда инде алар Дом культуры имени Шевченко. Алар күрсәттеләр, анда бик шартлатканнар инде шушы клубларын инде. Анда бер тәрәзәсе дә юк, теге тәрәзәләре урынында такталар инде. Алар әйтәләр, безнең менә күп балалы әле монда списогыбыз бар. Менә шушы күрсәттеләр инде ничек эшлиләр алар. Аларның менә рус халкының паскасы иде менә. Бер кечкенән паска башлана. Безнең ураза бетә иде. Аларның менә паска башлана. Күрсәттеләр алар безнең үзләренең күргәзмәләре, ничек анда паскага ясаганнар, матур йомыркалар, матур чебешләр анда, тавыклар, шундый матур инде. И алар әйтәләр, бездә 273 күп балалар, мин сорадым инде, үзләреннән ничек, аларны ничек итәбез. Менә хәлебездән килгәнчә аларга ярдәм итәбез. Без уйлаштык та инде менә килгән, үзебезнең килгән команда буенча, күп милләтле Сахалин командасы буенча. И менә шушы балаларга, инде шушы күп балаларга бик күп алып калдырдык, бик күп бүләкләр. Менә шушы балаларга да шул детские әйберләрдә инде. И аларга да бик күп ярмалар, майлар, менә хәлебездән килгәнчә бик, алар инде бик шатландылар. Менә алар әйтәләр безгә, анарысын һәрберсе 270 видео килде. Һәрбер семья безне менә шулай рәхмәтләр әйтеп, яшик-яшикләп алып киткәннәр. Менә шикәр, анда бик шулай итеп,
Біз шулай иттербинде менә шушы Донецкий халкы тарихына инде кирип калдык, наверное, алар, потому что аларда әле дә без алар белән элемтәдә, алар безне көтәләр. Без дә барга җыенабыз инде, тагы да ярдәмләшергә телибез менә шушы безнең кайда хәрби хезмәттә эшләүче егетләребезгә инде аларга да бүләкләр алып барабыз. Менә шушы алар анда яшәүче халыкка да, анда яшәүче халыкны мин әйтердем, алар да геройлар дип. Алар да безнең егетләргә бик ярдәмләшәләр. Минем тагы бер әле шундый бүләк биреп кайттым Запорожье халкына. Анда без Сабантуй үткәреп кайттык. Анда беренче Сабантуй менә шушы Запорожье өлкәсенә килгәч, анда шушы халык инде сусаган бәйрәмнәргә, менә шушы беренче бәйрәмне без анда 6 кендердик. Беренче бәйрәм безнең шул булды Запорожье Сабантуйы. Сабантуйны туры үткәрергә тырыштык. Bir de grif гадәтләрне шулай итеп саклап калдыр өчен. Анда балалар да җырлады. Аларның күзләрендә шатлыкны күрсәгез, бик тә инде шулай шатландык. Анарсын инде икенче көн үткәрдек. Россияны бик мин яратам дип, аларны җырларга әйтәм Катюша җырын. Шулай Катюшаны җырлап йөриләр. Анарсын инде бөтен балалар күп килделәр анда. Анарсын инде ахыргы көнгә 700 бала килде. Алар бер-берсенә Катюша кич белән менә шулай чыгып, Катюша җырын җырлап йөрибез. Истә инде карыйбыз, истә инде анда аталар дибер шатыр инде. Шуңа күрә куркмаска кирәк, булырга кирәк. Дәр бездә татар халкында теләр дух и иманыбыз безнең көчле булырга тиеш. И безнең динебез бик каты ярдәмләшә. Безнең динебез, безнең әби бабаларыбызга бик зур рәхмәт безгә ислам динен биреп калдырганы өчен. Шуңа күрә дин бик күп көч бирә. Балаларыбыз безнең кемнеңдер әти-әнисе әби баласы тизрәк кенә әйләнеп кайтсыннар, тыныч күкләребез булсын. Менә җиңү инде җиңү безнең Россия без җиңә инде тырыша. Шулай без бергәдән булырга тиеш, бергә булырга тиеш. Бөтен киләчәк балаларыбыз, киләчәк буынга без менә шушы матур гына күкләрне, матур гына тормышларыбызны, менә татар халкының гырып гадәтен биреп калдырга тиеш. Амин, Зәки апа, нәк шулай булсын, сезнең теләкләрегез кабул булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә шулай шын йөрәктән, шын күңелдән, шундый ерак араларга барып, үзегез әйткәнчә менә курыкмыйча әйбит, ниндидер бер күтәренке рух биреп кайтканыгыз өчен безнең егетләребезгә киләчәктә дә без сезгә бары тик хәерле эшләр, хәерле гамәлләр теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Тапшырда бүген сөйләгәнегез өчен. Әмин. Менә мин тагы бер кат әйтмәкелим, тагы бер кат кына түгел, мин кат әйтмәкелим бөтен дөнья татар конгрессына безне берләштерүче. Карагыз әле, без бит татар халкы бәхетле халык. Бер кемдә дә юк шундый бөтен дөньяның конгрессы. Бер кемдә дә юк безнең татар халкында гына берләштерә, бөтенебезне берләштерүче. Менә мин рәхмәт хатлары безнең күп милләтле Сахалин Утрауыннан алып килдем безнең Сахалин Занашик дигән, Сахалин безнекеләр белән дигән Василий Габдулгаевич Шайхразиевка безнең бик зур ярдәм итә безнең татар халкына. Бөтен дөньяның дөньяда торучы татар халкына менә шулай безгә телефоннарын биреп, менә без кая табайдык Волгоградның татарларын, Ростов татарларын, Донецк, менә шушы конгресс безгә. Менә шушында безнең махсус нинди үзебез ясаган, үзебезнең рәхмәт хаты. Менә шулай рәхмәт хатын чын күңелдән тапшырабыз менә сезнең аша. Хөрмәтле безнең Василий Габдулгаевич, ул кенетене эшли безнең белән. Безнең бит 8 сәгать айрым. Менә шушы рәхмәт хатын безнең менә кентен безнең белән эшләүче Марс Рифкатович Тукаевка тоже бирәбез. Безнең инде без ерак торабыз. Менә шушы ераклыкны, менә шушы безнең бөтен дөнья татар конгрессы безне якын айта. Шуңа күрә якын айткан, алар якын айткан. Рәхмәт, без аны әлбәттә тапшырырбыз бу рәхмәт хатларын. Менә шушлай бердәм булып, бергә булып, Зәки апа, һәр вакытта да дус тату булып, кая гына яшәсәк тә бердәмләшеп яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Тагын бер кат бүгенге тапшыруга килеп, менә шушлай үзегезнең күргәннәрегез, үзегезнең хисләрегез турында безгә сөйләгән өчен.
Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләр, очрашу урны Казан тапшыруында Ерак Сахалиннан килгән Сахалин татарларының милли мәдәни автономиясе җитәкчесе Зәкия апа Вәлитова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһиддинова алып барды. Бердәм булык, бергә булык дигән сүзләр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.